ябып, университет ишекләрен ачырга җыенадыр. Шундыйлар өчен киләсе әңгәмәбез бик файдалы булыр. Студиябездә кунакта филология фәннәре докторы, профессор, Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты директоры Рәдиф Җамалетдинов. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Шуннан да менә быел ничә студенттан дипломлы белгеч ясадыгыз. Шуннан башлыйк әле. Яз безнең өчен инде ул бик күңелле вакыйгаларга байчыр. Бер яктан без инде укуны тәмамлаучыларга дипломнар тапшырабыз, һәм инде әкренләп инде кабул итүне оештырабыз. Быелгы чыгарылышка килгәндә институт күләмендә барлыгы 810 яшь белгечкә диплом тапшырылды. Әле шушы көннәрдә дә тапшыруны дәвам итәбез. Мәгълүм булганча безнең институтыбыз бик кызыклы, үзенчәлекле һәм республикабызга кирәкле булган юнәлешләр буенча белгечләр әзерли. Әйтик, без быел менә шушы 810 белгечнең 90-ын татар теле һәм әдәбияты юнәлеше буенча әзерләдек. Моннан тыш әле тагын татар теле әдәбияты юнәлеше буенча 23 бала читтән торып укыган иде. Аларга да диплом тапшырылды. Рус теле юнәлеше буенча соңгы елларда бик зур ихтияж безнең. Быел без барлыгы 300 яшь белгечкә диплом бирдек. Аларның 170ләбе рус телен чит тел буларак өйрәнде, ягъни булар башка өлкәләрдән, башка илләрдән килеп укыган балалар, 130лап бала, алар инде турыдан-туры рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып чыгалар. Моннан тыш без тагын чит телләр юнәлешләре буенча да дипломнар бирдек балаларга, ул юнәлештә дә белгечләр әзерлибез. Бу юнәлештә безнең барлыгы 287 яшь белгечкә диплом тапшырылды. Аларның 81-е читтән торып укыган иде. Шуңа күрә 200ләбе инде турыдан-туры бүгеннән мәгариф учреждениеларына, мәгариф оешмаларына эшкә барып урнашыр дип өметләнәбез. Ни өчен 201 генә, чөнки инде 87-се читтән торып укыды идек. Алар инде бүгенге көндә аларның күпчелеге эшли. Иң мөһиме, менә бу ихтияҗны канәгатьләндерәме, юкмы? Менә бу саннар дип әйтик. Әйе, без инде яңа белгечлекләр ачканда, кабул итүне башлап җибәргәндә, һичшиксез мәгариф министрлыгы белән бергәләп ихтияҗны карыйбыз. Быелгысы елга килсәк, әйтик, менә татар теле әдәбияты юнәлеше буенча нәкъ 90 әлеге юнәлештәге белгечкә ихтияҗ бар. Без тулысынча дип әйтерлек бу нинең ихтияҗны каплыйбыз. Рус теле һәм чит телләр буенча шулай ук бездә ул мәгълүматлар бар. Чит телләр буенча 244 яшь белгеч кирәк быел. Мин инде әйтеп үттем, 287 белгеч чыгарыла. Аларның 201 көндезге бүлектә укыды. Рус теле юнәлеше буенча барлыгы 288 белгеч кирәк. Без аларның шактый өлешен инде каплыйбыз. Моннан тыш әле мин инде мәгълүмат өчен әйтеп үтәм, безнең институт базасында музыка, рәсем юнәлеше буенча да белгечләр әзерләнә. Быел безнең музыка юнәлеше буенча чыгарылышыбыз бар. 18 бала диплом алды. Рәсем юнәлеше буенча без дизайн белгечлеген алган дипломнар, яшь белгечләргә дипломнар тапшырдык. Рәдиф әфәнде, хәзер менә туры мәгънәсендә һәм күчерелмә мәгънәсендә кызучыр абитуриентлар кабул итәсез. Монысы ничегрәк бара? Әйе, безнең инде ел сайын 20 июньдә яңа кабул итүгә старт бирелә. Быел да бу эш башланып китте. Безнең институтка укырга керү өчен барлыгы 460 бюджет урыны бирелде. Моннан тыш тагын республика заказы буенча безнең 160лап урынга балаларны кабул итәрбез дип планлаштырабыз. Барлыгы 20 бакалавриат программасы һәм 13 магистратура программасына кабул итү оештырыла. Документлар тапшырыла. Без инде һәр көнне әлеге балаларның кайсы юнәлешкә килүе белән кызыксынабыз. Соңгы көннәрдә зур 100 балл җыйган балалар белән очрашабыз. Өметле, әзерлекле балалар килә кебек. Мин инде әти-әниләргә, балаларга берничә мәгълүмат биреп китәсем килә. Нигездә документларны 25 июльгә хәтле кабул итәбез. Ләкин кайбер юнәлешләргә документлар кабул итү бары тик 15 июльгә хәтле булачак. Бу нинди юнәлешләр? Бу татар теле әдәбияты юнәлеше, чөнки безнең әлеге юнәлешкә укырга керү өчен үзебезнең университет билгеләгән эчке имтиханыбыз бар. Моннан тыш рәсем, музыка юнәлешләренә без кабул итәбез. Монда да документларны бары тик 15 июльгә хәтле генә кабул итәбез.
Һәм инде 25-нче елда хәтле калган юнәлешләргә документлар кабул ителә. Мин берничә яңа программа турында шулай ук әйтеп үтәсем килә. Быел бик кызыклы, ихтияж шактый кызыксыну уяткан, ихтияжы булган программа кабул итү башлап җибәрәбез. Бу реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтә дигән белгечлек. Әлеге юнәлештә безнең республика заказы буенча шулай ук яшьләрне кабул итү планлаштырылган, моннан тыш бюджеттан тыш кабул итү бар. Бу программаның үзенчәлеге тагын шунда, әлегә хәтле нигездә университет бер телле, рус телле белгечләр әзерләгән булса, без инде быелдан башлап киләчәктә ике һәм күп телдә сөйләшә алырлык һәм үзләренең һөнәри эшчәнлекләрен оештыра алырлык белгечләрне әзерләргә җыенабыз. Билгеле булганча, бу юнәлештәге эшчәнлегебез инде безнең 18-нче елдан бирле бара. Без бүгенге көндә 500-дән артык белгечне киләчәктә ике һәм күп телле оешмаларда эшли алырлык итеп әзерлибез. Шунда тормыш бит инде бер урында бармый, тормый, яңа юнәлешләрнең барлыкка килүе дә бик яхшы. Менә алар сезгә килеп, укып чыгып, аннары шул мәктәпләргә һөнәре буенча китәләрме, юкмы? Әйе, без бу юнәлештә дә статистиканы алып барабыз. Шунсыз мөмкин дә түгел, чөнки яңа белгечлектәр ашканда, аларның санын билгеләгәндә бу мәсьәләгә игътибар итми мөмкин түгел. Без күп мәгълүматларда горурланып әйтә алабыз, безнең яшь белгечләребезнең 70-80% үзләре сайлаган белгечлек буенча эшкә урнашалар. Әлбәттә, кайсы төрле елларда бераз гына аерма була, һәм төрле белгечлекләр белән дә инде аерма бар. Әйтик, безнең татар теле әдәбияты, рус теле юнәлеше буенча 80-85%-ка хәтле үзләре сайлаган юнәлеш буенча эшкә урнаша яшьләребез. Чит телләр буенча аларның эшкә урнашу мөмкинлекләре күбрәк, шуңа күрә инде алар турыдан-туры мәгариф оешмаларына гына бармый, шуңа күрә анда процентлар бераз гына түбәнрәк. Жана да хәзер бит инде менә туризм юнәлеше дә үзегез әйткән рекламада, менә тормышның шул кадәр күп тармаклары бар, шуңа күрә мәктәп беләгенә дә шикләнү дөрес булмас иде. Бик зур рәхмәт сезгә һәм ахырдан инде шунысын да сорыйсы килә, димәк, милли кадрлар җитәрлек дәрәҗәдә әзерләнә дип тынычлана алабыз дип уйлыйм. Безнең республикада яшь белгечләр әзерләүгә игътибар бик зур. Бездә инде күпмедер күләмдә менә әйтеп тә үттек. Россиядә, хәтта дөнья күләмендә дә аналыклары булмаган проектлар гамәлгә ашырыла. Менә бу ике һәм күп телле мәгариф оешмалары өчен кадрлар әзерләү проекты ул уникаль. Менә шушындый проектлар булганда, миңа калса, бүгенге көндәге ул кадрлар проблемасын хәл итү уңышлы гына хәл ителер дип өметләнәбез. Шунда бер тапкыр мәктәпкә килеп эләгәсең икән, аннан китү бик авыр. Чөнки күңелеңне балаларга биреп эшлисе килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән сөйләшүдән соң кабат студент елларны сагынып, укыйсы килеп китте. Рәхмәт. Уңышлар башкасы. Рәхмәт, көтәбез яшьләр. Кунагыбыз белән саубуллашып тапшыруыбызны дәвам итәбез. Озак еллар шушы уку